Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгы якынлаша, ветераннарга вакытлы өстәмә түләү бирелә башлады. Батырлык онытылмый, Казанда Россия герое Дамир Исламовның истәлеген мәңгеләштерделәр. Сакланырлык эшләре бар. Лаиш фермерлары яңа икътисади шартларга ничек яраклаша? Республиканың 4 районын су басу куркынычы яны. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсендә хәбәр иттеләр. Җирне һәм һава торышын күзәтәләр. Берничә район территориясен һавадан карадылар. 500 километр юл үтелде. Республиканың 6 районы территориясен күзәттеләр. Бортта гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре су басу зонасын, елгаларда боз калынлыгын бәялиләр. Барлык мәгълүматлар да исәпкә алына. Кызыл зонада Идел алды территориясе, Буа, Яшелүзән, Опас районнары, иң киренке хәл Кайбыш районының Борындык авылында. Быел ташу аеруча катлаулы режимда уза. Кар күбрәк яуды. Елгаларда боз эри, күбесе боздан арындырылды. Һәр елны язгы ташу вакытында Минзәләнең элеватор микрорайонындагы берничә урамын су баса. Транспортка да, җәяүләргә дә йөрү кыенлаша. Кайбер йортларга хәтта җәяүләп тә барып җитеп булмый. Biz пычрак судан bir адам атларга да батырчылык итмәдек. Җирле халыкның әйтүенчә, урамда грунт шактый юылган, чокырлар хасыл булган, урам шәһәрдән аерылган. Пройти боимся. Урамнан атлап узарга куркабыз. Тирән чокырлар бар. Бер тапкыр үткән идем, итек ишемә су үтте. Минем күкрәк балам бар, бакчага йөртәм. Барып җитү авыр. Ольга берничә көн инде су басудан интегә. Кар суларының бөтен агымы аның участогы аша уза. Земли продают, знаю, что тут застраиваются. Кышын шәһәрдән бөтен карны басуларга чыгаралар. Кар язын иреп урамга ага. Монда йорт төзергә җир саталар, кешеләр төзи. Йортларны су баса. Безнең кичкенә балаларыбыз бар. Чирләп китүче булса, бу юлдан ашыгыч ярдәм машинасы уза алмый. Элеватор микрорайонда барлык грунт юлларында су баскан, чокырлар хасыл булган. Шәхси машиналарны йорттан 100 метр читтә калдыралар. Балаларның мәктәп киемнәрен көн сайын юарга туры килә. Юлда пычрана, үз киемнәрендә, аяк киемнәрендә юып киптерергә туры килә. Су базарга төшә, участокларны баса. Кар суын агызу өчен йөрәкләрне үзләре ясый. 10 ел элек төзелә башлаган микрорайонда 400 йорт салынган. Юлларга вакташ җәелмәгән, кар сулары агарга торбалар сузылмаган. Хакимияттә бу проблеманы хәл итәргә ышандырдылар. Эта улица, получается, прибрежная. Там Биредә яр буй урамнары. Без милектәшләр белән сөйләштек. Анда дренаж системаларын төзибез. Былтыр социалистик яр буй урамнарында 2 чакрым юлга вакташ салынды. Хакимияттә микрорайондагы башка юлларга да вакташ җәергә җыйнуларын әйттеләр. Тик әлегә бу быелгы эш планына кертелмәгән. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насырова, Динар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Минзәлә. Май бәйрәмнәрен исәпкә алып, быел салым хезмәтенә декларацияне 4 майны да кертеп тапшырып була. Моннан тыш гражданнардан салым тотып калынган акчаны ала торган хезмәтләр исемлеге арта. Әйтик, хәзер фитнес залда дәресләр үткәрүгә тотылган акчаның бер өлешен дә кире кайтарырга мөмкин. 2013 елда Татарстанлылар 3 миллиард сумга якын акчаны кире кайтарса, узган ел бу күрсәткеч 12 миллиард сумга якын булган. Бу хакта Татарстан Республикасы хөкүмәте йортында узган брифингта әйтелде. Утырышта нинди мәсьәләләр кузгатылганы турында Эльза Әхмәтҗанова репортажында. Спорт һәм фитнес белән шөгыльләнүнең файдасы тагында артты. Даими физик күнегүләр сәламәтлекне ныгытудан тыш, акчаны да яңа калдырырга мөмкинлек бирә. Быелдан башлап спорт залларында шөгыльләнгән өчен салым акчасы кире кайтарыла. Шулай ук түләүле укуга, дәвалануга тотылган акчаның да бер өлеше кайтарыла. Милек сатканда яки сатып алганда ипотека буенча процентлар түләгәндәге салымнар да хуҗаларына бирелә. Быелда бу тенденция дәвам итә. Салым органнары мондый активлык өчен кешеләрне мактыйлар гына. Хәзер кешеләр салым законнарын яхшырак белә һәм салым тотып калынган акчаны алу хокукын белдерә башлады. Бу нормаль күренеш. Шуңа күрә салымнары кайтару исемлеге дә киңәйтелде.
Татарстанлылар салым хезмәте белән шәхси кабинет аша хезмәттәшлек итүне үстен күрә. Бу җиңелрәк тә, вакыт та янга кала. Декларацию необходимо подать до 4 Декларацияне бу елның 4 майына кадәр 2021 ел өчен алынган керемнәр буенча тапшырырга кирәк. Бу декларация буенча агымдагы елның 15 июленә кадәр түләп бетерергә кирәк. Декларация тапшырганнан соң салым түләүчеләрнең гамәлдәге закон буенча эш НДФЛ декларациясе салымнарын түләү өчен билгеле бер вакыт бирелә. Эшмәкәрләргә, нотариусларга, адвокатларга һәм милекне арендаға бирүчеләргә яки лотереяда откан кешеләргә ашыгырга кирәк. Шулай ук милек сатып алучыларга, сатучыларга, бүләк итеп торак яки транспорт алучыларга, кыйммәтле кәгазьләре булучыларга да түләүне тизләтү зарур. Тулаем Татарстан буенча декларацияләнгән салымнарның гомуми суммасы 1,5 миллиард сум булыр дип көтелә. Эльза Ахмәтҗанова, Инна Данилова, Такир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Лаеш районында фермерларның яңа шартлардан ничек эшләүләрен күрсәттеләр. Бирдә үрдәк итеннән продукция җитештерүне киңәйтәләр, чит илләргә товар чыгару җайга салына. Уңыш серләре белән Фәнис Мөхәммәтов уртаклаша. Һәр этапта уникаль җитештерү процесслары. Эшкәртү цехында түшләрне кулдан чистарталар. Шулай иткәндә югалтулар азрак була. Монысы ун цехы. Монда да күбрәк кулдан эшлиләр. Иттән ярым фабрикатлар әзерлиләр. Процесс катлаулы түгел. Шулай да үз таләпләре куелган. Һәр хуҗалыкта кебек үз серләре дә бар. Как говорится, у бабушки вкуснее, так и у нас вручную тоже вкуснее. Мондагы кебек Татарстанда да, читтә дә үрдәк итеннән затлы ризыклар җитештерүчеләр юк. Продукция җентекләп тикшерелгәч сатуга китә. Яңа логистик үзәк 2000 тонна продукцияны саклый ала. Компания шармыкларны Татарстан, Россия базарына чыгара. Транспорт, маркетинг чыгымнары кыйммәт түгел. Җитештерүгә көнбатыш санкцияләре йогынты ясамый. Базарда чит ил материалларына лаеклы алмаш табылган. Проходим все международные аудиты, да. Без Россиядә һәм чит илләрдә бик күп тикшерүләр үткәрәбез. Шундый ук таләпләрне тәэмин итүчеләргә дә куябыз. Россиядә күпләребез бу таләпләрне үти. Бу югары дәрәҗә. Компания импорт алыштыруның чираттагы этабына, этләр һәм эшләргә азык әзерләргә җыена. Хәзер продукция сертификатлаштыру уза. Тиздән ил киштәләрендә йорт хайваннары өчен Татарстанда җитештерелгән сыйфатлы ашамлыклар барлыкка килә. Фәнис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Лаеш районы. Мөмкинлекләре чикле кешеләр һәм инвалидлар арасында Обилимпикс һөнәри осталык республика чемпионатында 935 кеше катнаша. Ярышлар 12 шәһәр һәм муниципаль район белем бирү оешмаларында уза. Үзеңне үзең җиңеп яшәү. Обилимпикс инвалидлар һәм мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр арасында һөнәри осталык чемпионаты. Безнең төбәктә ярыш 6-нчы тапкыр уздырыла. Анда катнашучылар үзләрен төрле яклап сыный, кыенлыкларны җиңә. Основной целью этого движения является... Әлеге хәрәкәтнең төп максаты социаль яраклашу, һөнәри белем алуга омтылышны арттыру, инвалидлар яки сәламәтлекләре чикләнгән кешеләрне эшкә урнаштыруга ярдәм итү. Соңгы 5 елда Татарстанда чемпионатта катнашучылар саны 20 тапкыр арткан. Быел 935 кеше үзен сыный. Арада мәктәп укучылары, студентлар, өлкәннәр бар. Человек, который... Чемпионатта бер тапкыр катнашкан кеше аннан читләшмәй. Ярышларда кабат катнашу, һөнәри күнекмәләрне камилләштерергә, аралашу даирәсен арттырырга, хезмәт базарында үз мөмкинлеген сынап карарга мөмкинлек бирә. Ярышлар 12 шәһәрдә, муниципаль районнарның 32 белем бирү оешмасында уза. Барысы 87 компетенциядә, шуларның 11 яңалар. Әйтик, теш техника, пилотсыз учу аппараты операторы, мультимедия журналистикасы компетенциялары. Мы отвечаем для... Без әлеге ярышларда эксперт сыйфатында бәя бирүче укытучыларны әзерләү өчен җавап бирәбез. Белгечләр укытала, шулай ук балаларны чемпионатка әзерли ала торган кешеләр саны елдан-ел арта бара. Хәзер бездә 1700-гә якын әзерлекле эксперт бар. Ярышларның мөһим бурычы катнашучыларны эшкә урнаштыру. Ел саен мөмкинлекләре чикләнгән белгечләр саны арта бара. На сегодняшний день у нас трудится... Хәзер бездә мөмкинлекләре чикләнгән 18 кеше эшли. Һәр хезмәткәргә башта эш урынында җайлашырга, коллективка ияләшергә ярдәм итүче остаз беркетелгән. Эш бирүчеләр сүзләренә караганда, кешеләр коллективта ачыла. Эшкә мөнәсәбәт шунда формалаша. Они очень рады находиться в коллективе. Алар коллективта кирәкле булуларына шатланалар. Бар күңелләрен биреп эшлиләр. Тәҗрибәдән чыгып әйтәм, һәр вакыт үзара дус һәм актив тормыш позициясе булган кешеләр.
Илина Баймуратова чемпионатта катнаша башлаганчы фотография сәнгате турында берни дә белмәгән, камералары да булмаган. Экспертлар ярдәме үзенең үҗәтлеге белән уңышка ирешкән. Хәзер фотоаппараты һәрчак үзе белән. Я смогла поверить в себя и Үземне сынап карагач, мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең дә күп нәрсәгә сәләтле булуына төшендем. Гаҗәп хәл бит. Начар күрә торган кешедә шәп фоторассам була ала икән. Дөнья шундый матур, шундый якты икән. Мин моны бар күңелем белән аңладым. Быел мөмкинлекләре чикле кешеләр һәм инвалидлар арасында һөнәри осталык буенча 6-нчы төбәк чемпионаты 25 майга кадәр уза. Ләлә Зайнуллина, Ия Кислицына, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Россия геройы Дамир Исламовның истәлеге мәңгеләштерелде. Казанда Украинада махсус операция барышында батырлар шәһәләк булган 25 яшьлек лейтенант хөрмәтенә бер йорт диварына аның зур сурәте ясалды. Геройга багышланган истәлек акциясын Ләлә Зайнуллина күреп кайтты. Добросовестный курсант. Намуслы, тыйнак, тәртипле. Дамир Исламовны укытучылар һәм студентлар әнә шулай искә ала. Танк училищесына ул мәктәптән соң укырга керә. Коллективта лидерлык сыйфатлары белән аерылып торган, гел алгы сафта булган. Зур күләмле паннада ул шулай сурәтләнә. Ул чыннан да лаеклы офицер, үз ватанының лаеклы улы. Укуын тәмамлагач, Лениногорск шәһәрендә туган 25 яшьлек егет Ростов өлкәсендә хәрби частта хезмәт итә. Украинадагы махсус операциядә катнаша. Исламов җитәкләгән танк экипажы 5 танктан 4сен юк итә. Соңгысын юк итәргә өлгерә алмый, һәлак була. Гомере өзелгәч, өлкән лейтенантка Россия герое исеме бирелде. Батырлык турындагы хәтер хәзер туганнары һәм якыннарының йөрәгендә генә түгел, герой исеме зур сүрәтендә мәңгеләштерелде. Очень жалко, но молодец, молодец. Очень храбро поступил. Рәссам салмак хәрәкәтләре белән берничә метр биеклектә Россия героеның сүрәтен ясый. Ул вакыт узган саен җанлана бара. Рәссам каһарманының горур карашын сүрәтләүгә аерым игътибар биргән. Ул конкрет кешене чагылдырырга тиеш. Дамирны белгән курсташлары, танышлары килеп йөргәч бик ошаттылар. Дамирның сүрәте төшерелгән йорт танк училищесыннан ерак түгел генә. Хәзер каһарман егет һәрвакыт булачак ватан сакчылары янәшәсендә. Ләлә Зайнуллина, Гүзәл Зайнакова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Бөек Тукайыбыз татар шигърияте күгендә яңган йылдызларның иң яктысы. Ул калдырган иҗат мирасы безнең горурлыгыбыз. Аның исеме, поэзиясе, бөтен рухы татар культурасының үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге белән бәйле. Тукай шәһәренең ул иҗат иткән байлыкның әһәмияте еллар үткән саен арта гына бара. 2021 елгы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә кандидатлар исемлеге билгеле. Комиссияга 25 гариза килгән. Шулардан 19 кандидат премияга дәгъва итә. Тулырак Фәннур Хәсәнов видео язмасында. Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиялары комиссиясе карары буенча быелгы 2022 елда әлеге премияга тәкъдим ителүчеләр исемлегендә 19 кандидат бар. Әлмәт театрының Кибет спектакле, Мәдинә Гайнуллина, Диләрә Ибатуллина, Олжыс, Жанайдаров, Эдуард Шахов шулай ук кандидатлар исемлегеннән. Лауреатлар Габдулла Тукай туган көндә 26 апрель көнне билгеле булачак. Татарстан Республикасында иң мәртәбәле, иң дәрәҗәле Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе безне барыбызны да дулкынландыра, беребезне дә битараф калдырмый. Быелгы кандидатларыбыз да үзләренең эшләре, үзләренең иҗатлары белән сокландыра. Аларның барысына да уңышлар телибез. Фәннур Хәсәнов, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Апрель айында ветераннарга вакытлы өстәмә түләүләр бирелә. Бу Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгына билгеләнгән финанс ярдәме. Әлеге түләүләр 1941-1945 елларда сугышта катнашучыларга, инвалид ветераннарга бирелә. Россиядә ветераннарга вакытлы өстәмә түләү 3 ел элек ил президенты инициативасы белән гамәлгә кертелде. Татарстанда быел бөек җиңү көне алдыннан 438 ветеран әлеге түләүне ала. Заявка бирергә кирәкми, пенсия фондының җирле органнарындагы база мәгълүматлары буенча түләү каралган.
Дәһшәтле сугыш елларыннан соң дистә еллар узса да, ул вакыйгалар хәтердә кабат-кабат яңара. Сугыш чоры балаларының да киләчәк буынга сөйләр сүзләре күп. Ул елларның авырлыкларын нәни җилкәсендә күтәргән Югары Наратбаш авылында яшәүче Габделхак Гыйззатуллинның истәлекләре киләсе язмада. Габделхак абый хатирәләрен яңартып, иске фотосурәтләрне барлый. Гаиләдә алар 5 бала үсә. Сугыш башланганда төпчекләренә нибары 3 яшь ярым була. 1942 ел башында әтиләрен фронтка алалар. Ни кызганыч, ул кире әйләнеп кайтмый, сугышта һәлак була. Немецлар килә икән, посадка буйлап танкы белән. Офицер юлга чыккан инде. Безнең әтиләр чыккан, башкалар да чыккан инде. Килеп җитә башлага, кирип качканда урманга. Безнең әти белән офицер качмаган. Яларны биш тапап үткән дип сөйләде. Түнә башының бер мужига әти белән служить иткән. 1943 елның гыйнвар аенда олы абыйларына да повестка килә. Аларга сугышның иң ачы вакытлары эләкте дип искә ала Габделхак абый. Дошманны куып Берлинга кадәр барып җитә ул. 1946 елны туган якларына әйләнеп кайта. Авыр яралар алган була. Военный госпитальга эләккән ул. Анда врач принимать иткән. Кайсы яктан син дип сораганнар, Татарстаннан дигән. Кайсы авылдан, кайсы районнан, бу районнан, кайсы авылдан, Югары Наратбашыннан дигән. Бу врач бу районның Түбәнарбаш авылыннан булган. Шатланганнар инде. Икенче абыйсы 1944 елны ФЗОга укырга китә. Озакламый әйләнеп кайта. Шул елны авылда окоп казуда катнашырга туры килә аңа. 10 гаиләгә бер окоп казу бурычы куя колхоз бригадиры. Шунда җыелышып, фонарлар кабызып, окоп казырга китәләр, инструментлар алып. Бик суыгы ул җылны 40 градус гел төшмәде, таки суыктады кышы буе. Окопны казыйлар, лом белән, салкында нәрсә күп казый алмыйлар алар. Аннары бераз эшләгәч таралыша башлыйлар инде. Сугыш вакыты, ачлык, ашамаган көне буе эштән соң кич китәләр окоп казырга. Аларга да бик авыр. Габделхак абый бу эш артыннан тәрәзә аркылы күзәткәнен хәтерли. Үзе катнаша алмый, кичкенә була. Шулай да аның нәни җилкәсенә дә авырлыклар төшми калмый. Апасы белән бакча башындагы мунчаны сүтеп, мишкә утын итеп якканнары бүгенгедәй истә. Әнисенең чарасызлыктан куш амбарны сатып җибәрүе дә онытылмый. Салам башлы киртә ул. Шуны сүтеп аттылар, кайбиш егетләре. Шешти инешкә кадәр 5 җиллекне, инешкә кадәр саламнары ышып китте. Аның не шырмада нинде шырмасында бар пишән. Кайбишлар барсы да атларына ташыдылар инде ул пишәнне. Без карап торабыз, шунда бер сүз әйтә алмыйбыз, 8 яшьлек малайлар нәрсә. Үзебез күрәбез, без беләбез. Шулай итеп амбарны 16 атка тиеп чыгып киттеләр. Мәрзи апа алып килгән 16 пот бәрәңге, 16 потка шуны сатып җибәрдек. Менә ул ызба салды зур иттереп. Шунарда гомер итте шул ызбада. Онытырга теләп тә оныта алмаган хатирәләр бихисап. Ул елларда күргән авырлыкларны сөйләп кенә аңлатырлык түгел ди Габделхак абый. Сугыш чорында күргәннәр онытылмасын да, кабатланмасын да иде дип тели ул. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Теманы дәвам итәбез. Мең төрле сырхаугалга дәва тапкан, үлем белән көрәшеп ятучыда да өмет уята алган, күпме кеше гомерләрен саклап калган табибларны без яратып, ак халатлы фәрештәләр дип тәертәбез. Киләсе видео язмабызның герое да гомерен кешеләрне дәвалауга багышланган медицина хезмәте ветераны Ирек Салихов. Аклы-каралы фотосурәттән карап торган 18 яшьлек егет Казан дәүләт медицина институты студенты Ирек Салихов. Аңа хәзер 95 яшь. Хезмәт эшчәнлеген Ютазы районының Кырымсарай участок хастаханәсендә эшләүдән башлый. Беренче эш көнендә үк утта янган кешегә ярдәм итеп аякка бастыра.
Ул чакларны да гомеренең һәр баскычын әле бүгенгедәй хәтерләп искә ала. Колакка гына катырак мин дип шаярта медицина ветераны. Туган көнендә Ирек Салиховны Татарстан сәламәтлек министрлыгы һәм Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре котларга килде. Аның башлангычында беренче шәһәр клиник хастаханәсенең хирургия бүлеге базасында махсуслаштырылган гастроэнтерология бүлеге төзелә. Клиникада илдә беренчеләрдән булып хаста органны саклап калу хирургиясын тирәнтен өйрәнүгә һәм үстерүгә башлангыч салына. Ирек Салихов җитәкчелегендә кафедрада ашказаны җәрәхәте, 12 катлы ишәкне дәвалау белән бәйле яңа алымнар эшләнә. КАМАЗ төзелеше вакытында профессор Ирек Салихов хирургия хезмәте буенча Бөтенсоюз төзелешенең консультанты була. Ирек Алимҗан улының педагогик эшкә һәм яшь табибларны укытуга да зур өлеш кертүен билгеләп үтте Сәламәтлек саклау министрлыгының рәхмәт хатын тапшырган Идеал Айзетулов. Укыткан, ул үзенең тәҗрибәсен биргән специалистлар хәзер бик күп, алар бөтен Рәсәй дәверендә эшлиләр. Ана шулай ук исәнлек, саулык телиләр һәм дә бергә 100 яшендә әле Алла бирсә үткәрербез. Профессор, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе Ирек Салихов тумышы белән Буа шәһәреннән. Әлеге төбәк Татарстанга сәламәтлек сагында торучы һөнәр ияләрен тәрбияләү буенча беренче урында мөгаен. Татарстан безнең бит хәзер Россия күләмендә танылган республика. Менә ул республиканың иң матур җире Буа районы. Бәхетле картлыкта яшәүче Ирек Салихов хәләл җефете Октябрина белән гомер итә. Якыннары да гел хәл әхвәлләрен белеп, күңелләрен күреп яши. Мөршидә Җихан, Татарстан яңалыклары өчен. Чираттагы яңалык әти-әниләр игътибарына. Татарстан китап нәшрияты Росмен нәшрияты белән берлектә балалар өчен кызыклы энциклопедияләр нәшр иткән. Сүзне коллегам Азилия Батырхановга тапшырам. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Студиябыз кунагы Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр редакциясе мөхәррире Айсылу Галиева. Айсылу ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Балаларның кызыксынуларыннан чыгып, төрле темадагы энциклопедиялар нәшр иткәнсез. Без инде күзәтеп барабыз, Татарстан китап нәшрияты балалар әдәбиятына бик зур игътибар бирә. Әйе, бу энциклопедияларны чыгару белән узган елдан шөгыльләнә башлаган идек инде. Аның сәбәпчесе Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе булды. Аларның тәкъдиме белән узган ел 5 энциклопедия нәшр ителгән иде. Аларны балалар бакчаларына тараттык. Быел шуның дәвамы буларак тагын 10 энциклопедия дөнья күрәчәк. Аларның 5-сен менә мин бүген студиягә алып килдем. 5-се дөнья күрде, 5-сен җәйгә көтәбез. Алар өстендә эш бара. Нинди темаларга кагылырга булдыгыз? Әлеге энциклопедияларны комиссия үзе сайлап алды. Аларның тәкъдиме буенча эшләдек дип әйтим инде. Мин бүген алып килгәннәре, менә кичә безнең бит инде космонавтика көне булды. Астрономия һәм космос дигән. Малайлар өчен бик кызыклы булыр футбол энциклопедиясе һәм өчесе табигать фәннәренә карый. Алар гаҗәеп хайваннар, терек табигать, диңгезләр һәм океаннар дип атала. Булар бөтенесе дә кызыклы. Мәсәлән, мин менә буларын эшләгән вакытта, булар балаларга әйләнә-тирә дөнья дәресләрен укыган вакытта, географияны, биологияны өйрәнгән чагында өстәмә мәгълүмат булырлык бик файдалы әйберләр бар икән дип эшләдем, үзем эшләгән вакытта. Астрономия һәм космосны ансын әзерләгәндә инде монда планеталарда безнең планеталарның иярченнәре, төрле күк җисемнәре, кометалар, астероидлар бөтенесе турында татарча үзебезнеңчә аңлатыла, мәгълүмат бирелә һәм тагын шунысы да бар. Без барыбер урыс телле мөхиттә яшибез. Мәктәпләрдә дәресләрне, предметларны күбрәк урыс телендә укытыла бит инде. Шуңа күрә балалар тарафыннан сораулар тумасын дип, кайсы бер терминнарны җәяшендә рус телендә дә бирдек. Һәм шунысы да бар, узган елның ахырында бездә нәшриятта Адлер Тимергалинның астрономия терминнары сүзлеге дигән китабы чыккан иде. Менә бу ике китап бер-берсен шундый тулыландырып торалар. Йолдызлыкларны өйрәнгәндә, телескоптан йолдызлар караганда, анысын да монысын да кулланырга мөмкин, үзеңә кызыклы булган әйберләрне күзәтергә, карарга мөмкин. Искиткәч, нинди үрнәктә эшләнелде әлеге энциклопедиялар? Энциклопедияларны
Росмен нәшрияты белән лицензион килешү төзеп, аларның китапларын тәрҗемә иттек. Монда китаплар инде Росмен нәшрияты тарафыннан эшләнгән. Алар инде берничә ел дәвамында сатыла, кайсы берләре 15 елдан бирле, кайсы берләре 19 елдан бирле. Димәк, алар укучылар арасында апробация үткән дип әйтергә мөмкин инде. Һәм менә шулардан алып без тәрҗемә иттек. Җәйгә тагын 5 китап нәшр ителәчәк дип әйттегез. Алары нинди темага багышланачак? Алары бизнес, авиация, илләр һәм континентлар, бөҗәкләр һәм этләр энциклопедиялары. Айсылу ханым, һәм инде бу китапларны кайдан, ничек табырга, кайдан укырга була? Әлеге китаплар 6+ дип маркировкаланган. Аларның 3000 данасы мәктәпләргә җибәреләчәк. Һәрбер энциклопедияның 3000 данасын без мәктәпләргә таратабыз була. Сатуга 2000 данада чыгарабыз. Аларны tatkniga.ru сайтыннан да алырга була, һәм Татарстан китап нәшрияты кибетләреннән сорарга мөмкин. Бик зур рәхмәт кызыкланганы өчен. Чакыруыгызга рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.